Әбу Җәһл үзенең иптәшләре белән Әбу Бәкр радиллаһу анһу янына килде һәм: «Я Әбу Бәкр, Мөхәммәд янына бармадыңмы? Аның хәбәрен ишетмәдеңме?» дип сорады. Әбу Бәкр радиллаһу анһу әйтте: «Юк, бармадым. Ниләр хәбәр итәсең?» диде. Әбу Җәһл әйтте: «Бу төнне күкләргә сәфәр кылдым» дип хәбәр бирде. Әбу Бәкр радиллаһу анһу әйтте: «Аның сүзе дөрестер. Ни хәбәр бирсә дә ышанырмын. Күз ачып йомганчы 7 кат күкне вә җирне сәйер кылдым. Яна кайттым дисә дә инанырмын» диде. Моннан соң Әбу Бәкр радиллаһу анһу Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вә сәллям янына барып: «Я Расулуллах, бу хәбәр дөресме?» дип сорады. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вә сәллям әйтте: «Я Әбу Бәкр, һәр сүзгә шунда ук ышана килдең». Әбу Бәкр радиллаһу анһу әйтте: «Хак Тәгалә Җәбраил галәйһиссәламны күктән җиргә 1000 мәртәбә иңдерде. Сине 1 мәртәбә күккә ашырырга кадир түгелдерме?» диде. Мигъраҗга иман китергән беренче кеше Әбу Бәкр иде. Шуның өчен аны Сиддиқ дип атадылар. Әбу Бәкр әс-Сиддиқ диләр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вә сәллямның мигъраҗы барлыгына ышанмаган кешеләр кафир булдылар. Бу хакта бик күп хадисләр бардыр. Хәтта ки бу хадисләр мутаватир дәрәҗәсенә ирешкәндер. 30 сахаба мигъраҗ хакында ничә хадис риваят итте. Мигъраҗ хадисләрен риваят кылган сахабаларның исемнәре: Әбу Бәкр әс-Сиддиқ, Гомәр бине Хаттаб, Госман бине Гаффан, Гали әл-Муртаза, Габдуллах бине Габбас, Габдуллах бине Мәзгут, Әнәс бине Мәлик, Әбу Хурайра, Әбу Сәгид әл-Худри, Мәлик бине Сақсаға, Гимран бине Хусейн, Габдуллах бине Гомәр, Әбу Сәләмә, Әбу Әйюб әл-Әнсари, Хузайфа бине әл-Ямани, Габдуллах бине Зубайр, Габбас бине Габдул-Муталиб, Габдуллах әл-Гауфи, Җәбир бине Габдуллах әл-Әнсари, Умму Кулсум бинте Расулуллах, Билал Хәбәши, Әбу Умама әл-Бахили, Усама бине Зәйд, Габдурахман бине Гомәр, Әбу Дарда, Гайша бинте Әбу Бәкр, Умму Хани, Әбу Зәр әл-Гифари, Билал бине Сагид, Убей бине Кагб. 6 бармак китабыннан. Рәсул саллаллаһу алейхи вә сәллям мигъраҗдан кайткач иртәгесен өеннән чыкты дип хәбәр ителә. Аркасына капшык күтәргән бер җарияне күрде. Үзе елыйдыр. Рәсули Әкрам саллаллаһу алейхи вә сәллямнан: «Нигә елыйсың?» дип сорады. Җария әйтте: «Бер кафир әфәндем бар, мине тегермәнгә җибәрде. Мин хастамын. Бу капчыкны илтә алмыйм, гаҗиз булдым. Кичектем. Инде әфәндемнән куркамын. Ни җавап бирермен дип елыймын» диде. Рәсул саллаллаһу алейхи вә сәллям әйтте: «Мин сиңа ярдәм итим. Бер капчыкны» дип алды. Аркасына күтәрде һәм алып китте. Аның артыннан җария атлады. Ләкин хасталыгыннан тиз йөрергә хәле булмады. Әйтте: «Я Расулуллах, син бик тиз йөрисең. Мин тиз йөри алмыймын» диде. Рәсул саллаллаһу алейхи вә сәллям әйтте: «Минем итәгемә ябыш. Син теләгәнчә йөрермен» диде. Шул рәвешле ул җария хуҗасының өенә җитте. Ишеген какты. Бер яһуди чыгып: «Синең монда килгәнең юк иде. Ни сәбәп белән килдең?» дип сорады. Рәсул саллаллаһу алейхи вә сәллям җариясенең хәле хакында сөйләп бирде. Яһуди әйтте: «Үткән кич мигъраҗга бардыңмы?» диде. Рәсули Әкрам саллаллаһу алейхи вә сәллям әйтте: «Әйе, бардым. Син кайдан белдең?» диде. Яһуди әйтте: «Син монда 1 сәгать тор» дип китеп барды. Соңрак барча кавым вә кабиләсен җыеп, Тауратны китереп ачты. Рәсүлнең сыйфатларын укыды. Инде туктап калырга ярамыйдыр дип, барча кавым вә кабиләсе белән иман китереп, мөселман булдылар.